Сәлем, эфирда яшьлек тавышы һәм мин Зөлфия. Сезгә кеше акчасын санарга ярамый дип әйткәннәр бармы? Бүген мин бу кагыйдәгә буйсынмыйча җырчыларыбызның серләрен ачып, төшергән клипларының чыгымнарын ачыклыйм. Киттек. Бүген кемне затагыз икәнен беләсезме? Мин дә белмим. Әйдәгез ачыклап китик. Бергә идек без һаман, инде мин ялгыз калам. Seni saklay almadım. Bugün senin toy günü, bugün senin toy günü. Çağırmadın da meni, nega bulay işledin, nega aldadın meni. Günde bugün karanlığı, sizning toyga bo'lakda. Хит-парадта премьера яшьлек тавышының яңа резиденты. Минем тормышымның, синен жылы нурлар аламын. Якты ай караңгы төнемнең, адашмыйча шуңа барамын. Мин туганым сине яратам, синең өчен дип җан атам. Бергә булсак сагыш тарала, җилдә кермәс безнең арага. Мин туганым сине яратам, синең өчен дип җан атам. Бергә булсак сагыш тарала, җилдә кермәс безнең арага. Мин саклармын сине давыллардан, алдан юллар ярып барырмын. Һәр вакытта сиңа мин таяныч, һәм терәгең булып калырмын. Мин туганым сине яратам, синең өчен дип җан атам. Бергә булсак сагыш тарала, җилдә кермәс безнең арага. Мин туганым сине яратам, синең өчен дип җан атам. Бергә булсак сагыш тарала, җилдә кермәс безнең арага. Оядан ұшқан құшлар бейді біз, қойырылмасын қанатларыбыз. Әтияни фатихасы білін, бірге алға барырбыз. Мин туғаным сені яратам, синең өчен дип җан атам. Бірге болсақ сагыш тарала, җилдә кермәс безнең арага. Мин туган
сағыш тарала, жилдә кірміз біздің араға. Бірге болсақ сағыш тарала, жилдә кірміз біздің араға. Жилдә кірміз біздің араға. Алдағы жыршыбыз мен әллә нинди бай баласы түгел. Клипка сценарийны үзем яздым. Режиссер буларак та үзем булдым. Төшерүчесе монтажын да үзе ясады. Оператор һәм монтаж эшенә генә түләдем дә, шуның белән шул дип җавап бирде. Әфәрин, иң мөһиме син тырышасың, ә калганы тәҗрибә белән килер. Юк шул. Мин зарлана белмим. Мин тез шүгә белмим язмышыма. Мин сикереп торам кай чагында. Йыгылыплар китсәм, ялгыш кына. Терәү эзләмәдем, мин күпләргә үзем әле терәк. Яшәү рәхәт миңа, чөнки беләм, кемгәдер мин әле бик кирәк. Яралмаганбыз biz yaralgan bары yaratırga. Biz yaralgan bары tire-yüngə, bәхет şatlıq nuru taratırga. Üzlərimə İrinlərim hər şaq yılmayğan. Bardır indi bula tırğandırı, çarasızdan qoyşaq yılağan. Yaralmağan biz zarlanırğa, biz yaralğan bары yaratırga. Biz yaralğan bары tire-yüngə, bәхет şatlıq nuru taratırga. Bir kim bilmey күңелемдә ниләр, sirlerimni satmay күзләрем. Юк куркытмый мине кеше сүзе, һәр чак әйттем әйтер сүзләрем. Яралмаганбыз biz zarlanırga, biz yaralgan bары yaratırga. Biz yaralgan bары
şatlık nuru taratırgan Bäxit şatlyk nury taratyrgan Bigirek awur yazmış yazgan miňa Awur turmuş yegen sirerge Yaratmaýmla mene şulay itip Mınzarlarny ýatqa silerge Юлия Талхина безнең белән күп сөйләшеп тормыйча клибының бәясе нибары 30 мең дип кенә әйтте. Димәк, хәзер Юлияның клибын без сезнең белән бергәләп бәялибез. Bu dünyana bula gitken hangana Yaşıl şiren ösülerinden atılı bala Kırfek kaklı nazılap süyüp saklı Ana üşün bala her şakala Balalarının küngerinden gedola Bahadırda zifa buyla kureken bola His başların yup kuygan kuptan ana Başlık gözüne bulgan uyak kırdan bala Balam deyip yanıp kıyıp darıdan ana üşün bala her şakala bala Balalarının küngerinden gedola Ona üşün bala her şakala bala Balalarının küngerinden gedola Besler kungan apak şeşeni ya bala Sağ selamet bulsin balam diyana Aşı yazmış illerinde sızsa bala Balam değil yerden kulağım susa Ana üşün bala her şakala bala
Айнур мен жырлағанны сәхнәдән бушлай да төшереп күреп була дип клип төшереп тормаган. Ә клибының бәясен улдусларының, туганнарының тырышлыгы дип билгеләде. Günlerimde seni uylab uzam, sağışlarını nişik juyarga. Yalgızlıktan yürek şaşar indi, bilmimiz canını koya kuyarga. Ezgelenen parasız akışlarday, hamar sinigine yuksınan. Yazmış jillerine taşlasan da, sin yanındağına bitseman. Ezgelenen parasız akışlarday, hamar sinigine yuksınan. Yazmış jillerine taşlasan da, sin yanımdağına bitseman. Taşlap gittin yalğız, gittin mine, ini bäxetligine şağımda. Yürek yarasından kanım dama, gümmerimnin yaktı tağında. Ezgelenen parasız akışlarday, hamar sinigine yuksınan. Yazmış jillerine taşlasan da, sin yanımdağına bitseman. Ümmetimin özümim güdem haman, sin gelirsin kebek doyava. Elle ümit aldı gözlerimine, yaşlar koyava. Ezgelenen parasız akışlarday, hamar sinigine yuksınan. Yazmış jillerine taşlasan da, sin yanımdağına bitseman. Ezgelenen parasız akışlarday, hamar sinigine yuksınan. Yazmış jillerine taşlasan da, sin yanımdağına bitseman. Сергей Быковның клибы нибары 1 сәгать ішінде төшерелгән һәм 1 төн ішінде ясалган. Ә бәясе нибары 4000 сум булган. Нөгәен клибы үзегездә кызыксындыру яткандыр. Димәк, карыйбыз һәм тавышлар бирәбез. Yalışqına ışradım da, sin turmuşum yolunda.
Eylendirdin astın üske uylarımның barısında Yalışkına ışradım da sin durmuşum yolunda Eylendirdin astın üske uylarımның barısında Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем Ышан миңа бәгыркәем син дип тибә йөрәгем Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем Ышан миңа бәгыркәем син дип тибә йөрәгем Biz bu dünyalarga bir-birimizni tabarga Taptık hazır kirek bizge yaratılırga yaratırga Tuğan biz bu dünyalarga bir-birimizni tabarga Taptık hazır kirek bizge yaratılırga yaratırga Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем Ышан миңа бәгыркәем син дип тибә йөрәгем Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем Ышан миңа бәгыркәем син дип тибә йөрәгем Синең янда йөрәккәем йөз тапкыр тизрәк тибә Ayrılmayık bir kayşanda мәңге булыйк ömürgə Синең янда йөрәккәем йөз тапкыр тизрәк тибә Ayrılmayık bir кайшанда мәңге булыйк ömürgə Ялышкына ышрадым да син тормышым yolunda Eylendirdin astın üske uylarımның barısında Ялышкына ышрадым da sin tırmışım yolunda Eylendirdin astın üske uylarımның barısında Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем Ышан миңа бәгыркәем син дип тибә йөрәгем Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем Ышан миңа бәгыркәем син дип тибә йөрәгем Марсель Мусаверовның клип бәясе кыйбатка төшми 30 мең тирәсе. Чөнки театр артисты буларак клипның сценарийында үзе яза, режиссер эшендә үзе башкара. Клибында рольләрне профессиональ театр артистлары башкара. Күбесе дусларча бушка да төшергә әзер икән. Нибары оператор белән монтажга гына түлисе кала. Матур яшәү татлы, икәү бергә булганында кайгыларда җиңелрәк, иңнә куйганында кайгыларда җиңелрәк, иңнә куйганында гомер буе безгә бергә шулай барасына Can bulup yanasına yanasın Ömür
Матур яшәү татлы, аңлашып яшәгәнедә. Көннәр нурлы, күңел җылы, син булсаң янәшәмәдә. Көннәр нурлы, күңел җылы, син булсаң янәшәмәдә. Ömür буе безгә бергә шулай, барасы да барасы. Barlar булып, bir җан булып, янасы да янасы. Тормыш якты, яшәү татлы, мәхәббәт сүрелмәсә. Җанны җанга тоташтырган, кыллар тик üzülмәсә. Җанны җанга тоташтырган, кыллар тик üzülмәсә. Ömür буе безгә бергә шулай, барасы да барасы. Jan bulur, yanası da yanası. Ömür boyu bizge birge şulay, barası da barası. Barlar bulur, bir jan bulur, yanası da yanası. Barlar bulur, bir jan bulur, yanası da yanası. Bir jan bulur, İkəv birgə barasın. Эдуард гомумән бу сорауны җавапсыз калдырды. Юк, алай түгел. Миңа ул әлбәттә сөйләде, ә менә тамашачыларга сер булып калуын теләде. Шушы матур егетебезгә мин искәрмә ясамыйча булдыра алмыйм. Әйдәгез янәдән үзен бирегә чакырып клибын карыйк. Кышкы мәшет зәңгәр күкләр сыман, Жанға тыя аның жылысы. Нигә икән кайтам аңа һаман, Кинәт әгәр килсә еллыйсы. Монда җиңел, монда никтер рәхәт, Монда тынычланам көчне табып. Күңел илһамланадыр ниһаят, Бу бинада пани уйны ярып. Кышкы мәшет, Кышкы мәшет. Мәшет төптен шәһәр кайный күктән, Гадел булырмы соң чамасы. Һәммә сизәм кемдер төпсез күктән, Мине сынап карый ахырсы. Монда җиңел, монда никтер рәхәт, Монда тынычланам көчне табып. Күңел илһамланадыр ниһаят, Бу бинада пани уйны ярып. Кышкы мәшет, Кышкы мәшет.
Үмітләніп аңа ялварам. Һәм рухыма шушы мизгәл җитә, сулыш алып яшәргә тагын. Монда җиңел, монда никтер рәхәт, монда тынычланам көчне табып. Күңел илһамланадыр ниһаять, бу бинада пани уйны ярып. Монда җиңел, монда никтер рәхәт, монда тынычланам көчне табып. Күңел илһамланадыр ниһаять, бу бинада пани уйны ярып. Кышкы мәшәт, кышкы мәшәт. TNTV телеканалының яңалыкларын беренчеләр рәтендә булып беләсең киләме? Алайса безгә кушыл. Instagram, ВКонтакте, YouTube рәсми сайт биредә җырчылар турында соңгы яңалыкларны укый аласың. Әлегә безнең экраннарыбызда талантлы, моңлы җырчыларыбызның берсе яшьлек тавышын дәвам итә. Балаларым, йолдызларым, минем ныклы терәгем. Бәхет, шатлык юлдаш булсын, кабул булсын теләгем. Балаларым, кычыкларым, исән-имин булыгыз. Кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз. Сезнең өчен яшим җирдә, сез дип тилә йөрәгем. Кирәк булса сезнең өчен, утка суга керермен. Балаларым, кычыкларым, исән-имин булыгыз. Кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз. Балаларым, кычыкларым, исән-имин булыгыз. Кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз. Сезнең шатлык минем шатлык, кыен чакта борчылам. Сездән башка яшәвемнең бер яме дә юк сыман. Балаларым, йолдызларым, исән-имин булыгыз. Кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз. Балаларым, кычыкларым, исән-имин булыгыз. Кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз. Кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз.
Арыслан клипның хакын тыңлаучылар өчен сер итеп калдырырга булды. Клипның хакы үз кыйммәтен билгеләме ди ул. Үзенең клибы өстендә югары дәрәҗәле профессионаллар эшләде дип күндерде ул безне. Davılday şanlarıma girdin, düpdüz kırılgan dünyamı sürdün. Yalnız yürekte yine yolkınlardın, kuz buldum yanıp gittin. Salavat sinegine, sinesiyen salavat. Qoraşların qadire salavat. Sinesiyen belki benim yazmışım hatalıdır. Sana şiklerini koyabilmedim. Urlangan uçraşular biktiz üde. Olda neler küter. Salavat sinegine, sinesiyen salavat. Qoraşların qadire salavat. Sinegine, sinesiyen salavat. Qoraşların qadire salavat. Sinegine, sinesiyen salavat. Qoraşların qadire salavat. Sinegine, sinesiyen salavat. Qoraşların qadire Алдагы җырчыбыз Элиза Минникаева өчен клип төшерү беренче тәҗрибә. Бу җырда аның хисләре, эчке кичерешләре күрсәтелгән. Клипны төшерергә дуслары ярдәм иткән, шуңа бәясе дә арзанга чыккан. Димәк, хәзер без дә клибын күрербез. Min ышанам ихлас сөюңә, min ышанам әйткән сүзләреңә, бүләк итәм йөрәгемне сиңа гына. Тик син мине аңлагына, аңлагына, алдамагына, алдамагына. Шатлык дигән хисләремне тыя алмыйм. Моңнар булып түгеләме синең өчен? Менә шуннан аңла җаным сөйгечен. Мин ышанам ихлас сөюңә, мин ышанам
Мәхәббәтнең бөеклеген сүзсез аңла. Сен бит миңа сулар һава кебек кирәк. Исемеңне мен кабатлап тибә йөрәк. Мин ышанам ихлас сөюеңә. Мин ышанам әйткән сүзләреңә. Бүләк итәм йөрәгемне сиңа гына. Тик син мине аңлагына. Мин ышанам ихлас сөюеңә. Мин ышанам әйткән сүзләреңә. Бүләк итәм йөрәгемне сиңа гына. Тик син мине аңлагына. Алдама гына. Алдама гына. Алдама гына. Алдама гына. Бүгінгі күндә клипның бәясе мөһим түгел. Иң мөһиме синең сәләт, тырышлык, креативлык, шушы сыйфатларны берләштерә белү һәм дөрес юлга юнәлтү. Бүгенгә мин Зөлфия яшьлек тавышын йомаклап сезнең белән сау булашам. Киләсе тапшыруда күрешербез. Пока-пока.